Шайын ТВ телеканалы һәм Болгар радиосы эшчәнлеге белән танышканнан соң килеп җиттек тагын бер кызык шәп җиргә бик күп сөйләнелде бу әйбер турында, шушы бина турында. Минем дә бик күп телевизордан күргәнем бар инде, менә хәзер мин моны үз күзләрем белән күрәм һәм сезгә карарга киңәш итәм. Камал театры җәмәгать. Камал театрының яңа бинасы бу. Хәзер крик, арттан калмыйк безнең форумда катнашучылардан. 8-гә төшерәм безнең бит барып. Бөтен Россия татар журналистлары форумы. Хәзер бергәләшеп керәбез, карыйбыз. Мин дә әле монда беренче тапкыр. Хәзер төшеп барабыз гардеробка. Шактый зур. Без килдек. Иләләм тат дигән спектакль. Кемнәрнең бу спектакльне караганы бар? Комментарийда языгыз әле, яме. Карагыз, нинди матур бина. Бинасы шул кадәр зур. Монда белмим ничә футбол кыры сыя микән. Үзеңнең урыныңны табу минемчә чын мәгънәсендә квест. Амфитеатр дип язылган беренче рәт 7-нче урын. Без безнекеләрне дә танымыйм, таба да алмыйм. Монда бүтән кешегә бер җирдән керәсем ул дөрес кердеме? Өйләнәм тат. Аннан соң керәсез ишкә үк. Безгә үскә амфитеатрның ничәнче ярусы аңлашылмый. Менә бу ксена квест ичмасам. Бизәгәннәр. Изгенә карап алыйк. Монда нәрсә? Сез амфитеатр түгелме? Амфитеатр. Кайда микәнне танып алмадым. Без дә белмибез. Барыбер бер җиргә керәсең инде. Сорак кешесе дә аның тигендә бар икән. Просто амфитеатр. Амфитеатр, пятый ряд. Дөрес җиргә килдекме? Бүгеннән бара. Минеке кайда микән? Так, менә беренче ряд. Әйе. Кайдагы урын, әйме? Ярар, рәхмәт. Менә карагыз инде зал. Ниһаять таптык. 7-нче урын. О, менә. Азайлыгы сумканы куям һәм карап килгән. Монда сахна. Монда тамашачылар утыра торган зал. Тегендә 2-нче кат, тегендә 3-нче кат. Ну, минем аңламыйча шулай. Кеше күп. Белмим, бу спектакль турында ишеткәнем юк. Аншлаговый микән, юк микән? Беләсезме, әгәр дә миңа спектакль ошамый икән, мин спектакльнең ахырына кадәр утырмыйм. Шуңа күрә, әгәр дә беренче өлеше ошамаса, икенче өлешенә калмыйм. Әгәр дә беренче өлеше ошаса, икенче өлешенә калачакмын. Бер сәгатен утырдым да, антрактны көтмичә чыктым. Чөнки менә карагыз, бу Галиәскәр Камал, нәкъ менә аның исеме белән йөртелә әлеге театр. Миңа бик үк күңелемә хуш килмәде әлеге спектакль. Беренчедән, бу безнең турда журналистлар турында эшләнгән. Ләкин динамичный түгел. Һаман да бик озак күренешләр. Имештә журналистлар интервью ала, ул бик озакка сузылган интервьюлар. Аны тыңлый. Белмим, мине хәллән таеп беттем инде. Ул бит журналистика, интервью жанры гына түгел. Анда бар репортаж, анда бар очерк, анда бар хәбәр. Ягъни төрле форматта күрсәтеп була. Белмим, бәлки спектакльнең икенче өлешендә булыр ул мизгелләре. Ләкин менә мин караган өлешендә гел интервью, ягъни ялыктыра торган форма. Икенче өлешкә мин инде кирип тормам. Мин үземне интектирә торган кеше түгел. Әгәр дә ошый икән, мин карыйм. Әгәр дә ошамый икән, мин бик сирәк үземне интектерәм һәм карыйм, ләкин бу юлы белмим. Миңа бу бит мәсәл бушка килгән әйбер, халява. Әгәр дә мин үз акчамны түләп килгән булса, бәлки карап бетергән булыр идем. Әлегез хәзер сорык форумдагыларның фикерләрен, чөнки барбыз да монда журналистлар. Аларга ошадымы икән, юкмы? Спектакльне аңлагансыңдыр инде, безнең турда журналистлар турында име? Никадәр менә сезгә туры килә дип уйлыйсыз? Менә сез эшләгән редакциягә, сезнең менә үзегезне таныдыгызмы бу геройларда? Мин үземне танымадым, редакцияны таныдым. Мин просто 20 ел эшләдем редакцияда. Сез кайсы редакциядә? Гәҗит, журнал, телевидение идем, телевидениедә. Шуңа күрә монда бик ошамагандыр, чөнки телевидениедә башкачарак атмосферадыр, әйме? Телевидениедә башкарак. Газетта эшләдем, радиода эшләдем, но телевидение иң күп. Иң ошаганы кайсысы? Телевидение, әйме? Анда исемә төшерәм, дусларым, коллегаларым, семьялар, галереялар создали, и вот касслары тора, касслары аерылды инде. Әйе. Шуңа күрә
Анда мин үземне күрмимен. Ринат абый, ниндирәк менә беренче фикерләр менә шушы спектакльдән? Беләсезме, мин Татар академия театрының да иң азы 55 еллар буе карап килгән кеше. Театрның классик дәверен күргән кеше. Сәлимҗановлар, Шәүкәт Биктимировлар эшләгән, Ринат Таҗетдиновлар. Biraz zaman үзгәрә дип, biraz zamanга ярып, biz үзебезнең менә шушы бай традицияле театр икәнебезне онытабыз ки. Zamanга ярашырга тырышабыз дип, biraz гына драматик әсәр буларак өлгереп җитмәгән әйберләрне дә чыгарабыз. Әлбәттә, проблемалар дөрес кузгатыла. Барысы да кызыклы, ләкин улайым бер драматик әсәр булып өлгергән кебек түгел миңа. Мин һәрбергә тәнкыйть күзлегеннән карарга өйрәнгән. Шуңа күрә кемгәдер шәй кулда чабабыз. Кызыклы әйберләр, фикерләр булганда. Инде журналистлар язмышы турында. Мин бик күп коллективларда эшләгәнем бар журналистларда. Ләкин мондый кешеләрне очратканым юк. Юкмы? Ә мин таныдым Ринат абый ике кешене. Төп түгел. Ул минем чордашларым булганга шулайдыр. Шулайдыр. Әйтәм бит, мин biraz инде искерә бара торган кешеләрдән. Ләкин барыбер татар театрын елдан-ел зуррак, көчлерәк проблемалар күтәргән. Чын мәгънәсендә халык җылапмы, халык іші қатқаншы күліпмі, жанын беріп тыңлап, тағы келесі китә торган спектакльләр күрәсе килә. Гомумән менә журналистикадагы проблемалар монда күрсәттеләр бит. Күрсәттеләр да. Менә ул яктан ничек уйлыйсыз? Хәбәрләр юк иде, шул проблема бар иде. Нинди хәбәрләр юк иде? Мин газетта эшләгән вакытта бүген дә хәбәрләр юк иде, хәбәрләр юк иде. Түбән Новгородта эзләргә кирәк иде. Ул вакытларда мин эзләп йөрдем. Мин әле бер качанда криминал белән занимать итгәнем юк иде. Миңа пришлось ул вакытларда криминалом заниматься. Сез ул вакытта нинди телдә яздыгыз? Рус телендә. Рус телендә. Түбән Новгород татар теле юк. Түбән Новгород немногонациональный регион. Шулаймыни? Рус регионы ул. Шуңа күрә мин татар передачасы алып барсам да рус телендә генә. Сез гомумән ике телле специалист инде алайса, әйме? Сез русча да язасыз инде, һәм татарча да сөйлисез, әйбит? Сөйлим татарча, язам һәм алып барам передачаны рус телендә. Кызык икән. Шулай. Алай икән. Нинди тапшыру белән сез хәзер эшли торган? Biz 5-нче, наверное, выпуск эшләдек. Историческое событие для наших нижегородских татар, нижгарларга бер качан булган юк хәл. Безгә Татарстан Раисы грантына без передача чыгарабыз, Нижгары, называется Нижгар татарлары, үзләрен шулай әйтәләр. Башка татарлар да безне шулай дип әйтә. Шуңа күрә без передачаның исемен Нижгары дип әйттек. Әле чыгарабыз Нижгары, ГТРК Нижний Новгород, Россия 1, Россия 24 и Нижний Новгород 24. Үч каналда. Үч каналда. Россия 1-да бер кабат чыга. Калган каналларда эчер, дүртәр, бишәр. Кабатлыйлар инде. Ну димәк, бу сезнең рус телендә чыга торган, әйме? Татарлар турында? Һәм дә татарлар турында. Рус телендә татарлар турында. Татарлар турында. Татарча тапшыру нишәп юк микән менә? Я бер вкладка булып чыкмый микән татар телендә? Лицензия. Лицензия кирәк. Без әле сезнең белән Татарстанда. Пожалуйста, лицензия һәр каналда, һәр радиостанцияда бар. Түбән Новгород немногонациональный регион, рус регионы, и анда без не имеем права иметь передачи на других языках. Не имеем права. Вот. Лицензию вряд ли дадут. Но этим даже никто не заботится. Кемдалар не пытается получить, потому что регион русский. Шуңа менә шушы шартларда ничек тә булса барыбер рус телендә булса татарлар турында эшләргә ничек бар,
Хотя бы теге за соломинку деп әйме, за последнюю соломинку ябышып саламга. Бик дөрес әйтәсез, безнең Нижгар татарларыбыз инде килгәнделәр, инде шатлар. Менә шушы хәбәргә безнең үзебезнең передачабыз бар. Йылып ятып дим инде, әңгәмә ишәрсә экраннарга багалар китәләр. Интернет страницалар качансыга ВКонтакте, Инстаграмда мукамы, вот шунда шулай качанга чыкканы китеп торалар бик каты. Шуңа күрә безнең аудитория үсә. Һәм без барыбыз да бик шат шул вакыйгага. Озынлыгы нинди тапшырының? 12 минут. 12 минут. 12 минут, но Нижний Новгород 24 каналында без булдыралабыз 20-25-30 минут. Әйе. Демәк, соны башта 20 дип әзерлисез. Әзерлибез. Һәм кыскартасыз bir kanalga bir türlü. Яшьләрне учка җыеп кыскартабыз. Иң авыр эш кыскарту инде ул, әйме. Иҗат эше башта иркенләп язасың да, аннан интегеп кыскартасың. Әйе. Вот, һәм дә безнең беренче выпускыбыз уже җиңде всероссийский конкурста под патронатом именно ВГТРК Дагестаннан сентябрьдә зур награда китердем Түбән Новгородка. Котлыйм сезне, әфәрин. Хәзер яңадан чыктым зур өлешне. Монда шул футбол тубыгына тибәсе калды инде шундый зур пространствода. Туп юк. Менә монда кофейня диелгән шулай ук. Кофейня кош тигелгән. Икенче бер буфетка кирип чыктым. Монда кош тигән дә булган икән. Ярый, бөтен җирдә бер төрле инде ошау. Мин кирип чыктым тигендәге буфетка. Монда гөбәди алдым. Кахва алдым, үземнең яраткан кахвам. Барысы да бик тәмле иде. Иң ошаганы бу Камал театрына шушы килүендә ул да булса буфет булгандыр дуслар. Теге якларында карап килик. Менә мин барам шулаймы. Буш урын күп шикелле. Бу буш урынны нәрсә белән тутырырлар белмим. Ләкин монда теге ау дисәң урмандагы шикелле. Карагыз, аралар нинди зур монда коридорда. Әлбәттә, бизәкләре бик матур. Монда күрәсең, менә моннан да керә торган җире бар. Ләкин ул күрәсең эшләми. Ул башка вакыттарак. Менә монда гардероб өлешләре дә бар, ләкин алар эшләми. Йөрим шулай үзем, берәү каңгырап, чөнки тегендә спектакль бара. Хәзер гардеробка төшәм дә. Хәзер тутас зарядка җыйдырыйм әле бу камерага, яме бераз. Аннан соң сезнең белән сәяхәтне дәвам итәрбез. Чыктым әле менә урамга. Яңгыр сибәләп торса да, менә каршы яктан шундый матур булып ачыла. Камал театрының бинасы, карагыз әле. Ничек матур. Менә карагыз, монда су, агач нинди матур булып үсә. Гомумән, бу минем Казандагы иң яраткан урыннарның берсе. Бу иске татар бистәсе. Күпме хезмәт куелган бит бу Камал театр бинасын. Моны бит минемчә бик рекордлы тизлектә салып чыктылар. Нинди зур бина, алагаем. Мин белмим, моның ничә генә процентын йөреп чыкканмындыр. Бу бина төзүчеләргә әфәрин. Камал театрда бик тиз вакыт аралыгында шушы бинага күченеп, инде спектакльләр күрсәтә. Зал шыгрым тулы. Менә татар театрының шулай шыгрым тулы булуы, әлбәттә, бу бик күңелле күренеш, дуслар. Бүгенгә инде менә форумның беренче көне тәмам. Мин сезнең белән саубуллашам. Әйтәгә безне Арча якларына бик мавыктыргыч сәяхәт көтә.